Сәлем минем рәсем ясарга яратучы дустым. Әйдә, тизрәк эшкә керешик. Бүген без аккош ясыйбыз. Ул безнең күршеләребез удмуртларның символы. Башта кагаз битенең аскы өлешенә дулкынлы сызык сызабыз. Бу нәрсә дисеңме? Бу аккошыбыз тибрәләчәк дулкыннар булыр. Менә шулай. Хәзер аккошның озын муйнын һәм иелебрәк торган башын ясыйбыз. Кара, ул нинди нәфис муйынлы. Син символның нәрсә икәнен беләсеңме? Бу башка милләт мәдәниятен бер күрүдә танырга ярдәм итә торган нәрсә. Мәсәлән, минем символым карандаш ди. Ни өченме? Чөнки мин рәссам. Ә удмуртларның символы ул аккош. Бу ул халыкның зирәклеген һәм ниятләренең сафлыгын аңларга ярдәм итә. Без аккошның койрыгы белән канатларын ясадык инде. Аккошыбыз еракка һәм биеккә очалсын өчен аның һәрбер кавырыен җентекләп ясап чыгыйк. Менә шулай, ул җылы ярата торган кош, шуңа көннәр салкынаю белән җылы якларга очып китә. Бигрәк нәфис аккош. Аккошлар һәм башка су кошлары яши торган күл буйларында нәрсәләр үсә? Әлбәттә, дустым, камышлар үсә. Мин камышның яфракларын һәм калган өлешләрен ясыйм. Менә шундый кызык үсемлек ул һәм бик матур. Удмуртларда аккош изге кош булып санала. Шуңа аларны бик нык саклыйлар. Күрше республикада барлыгы 2 төрле аккошны очратып була. Бу сары борынлы аккош һәм ысылдау аккош. Алар Удмуртиянең кызыл китабына да кертелгән. Бу аккошлар юкка чыгып баручы төр һәм бөтенләй юкка чыкмасыннар өчен аларны сакларга кирәк дигән сүз. Булды. Рәсемебезнең кайсы өлешен беренче булып буйбыз. Мин дулкыннардан башлыйм, дусларым. Шуңа кулыма зәңгәр карандашны алам. Удмуртларның бер кызыклы ырымы бар. Аккошның муйнына көмеш тәңкә бәйләгәннән соң, ул су агымы буенча өскә йөзеп китсә, ел бәрәкәтле киләчәк. Әгәр су агымы буенча астка йөзеп китсә, бу елда уңыш азрак булачак. Әгәр бәйрәм вакытларында кошлар кешеләр янына үзләре килсә, бу югары көчләрнең хәер фатихасын аңлатачак. Бик кызык ырым, әйеме, дустым? Шулай итеп без аккошыбызның борынын кызгылт сары, ә камыш яфраклары яшел төскә керде. Менә шулай. Ә хәзер су өстен буяп бетерербез, дустым. Моның өчен куе зәңгәр карандашны алабыз да, минем арттан кабатлыйбыз. Менә шулай. Бик матур килеп чыга. Син рәсемеңне шәп ясыйсың. Ә камыш башларын нинди төскә буярбыз икән? Әйдә, кызгылт көрән төскә буйык. Әгәр дә синдә андый төс юк икән, син аны сары, куе кызгылт сары яки куе яшел төскә буй аласың. Кара минем ничек килеп чыга? Камыш башының бер өлеше кызгылт көрән, ә икенчесе сары булачак. Бик матур. Әйе бит, дустым. Менә шулай. Кояшны да буяп алабыз. Ул аккошыбызга җылы нурларын сибеп торачак, чөнки алар җылыны ярата. Дустым, син кайсы ел фасылын яратасың? Мин, мәсәлән, җәй, көз, кыш һәм язны яратам. Аккошымның каурыйларын нинди төскә буярбыз икән? Аккамы? Юк, аның урынына ачык шәмәгә яки зәңгәр су карандашны ал да каты басмыйча гына буя. Шәһәр күлендә йөзеп йөргән аккошны күрсәң, аңа нәрсә ашатырга ярый икән? Аны яшел үлән һәм яшелчәләр белән сыйларга мөмкин. Ул кишер, кәбестә һәм чөгендер ярата. Күз карасын кызгылт көрән төс белән буйбыз. Менә шулай. Менә удмуртларның символы булган аккошыбыз әзер. Сау бул, дустым.